Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bizim bugün seçip gitesi sözümüz bolar inşallah. Müslüman yurtının nindi buluğu turunda. Yani Müslüman kişisinin iyi yurtu nindi bulurga tiyir. Bir etajlı mı, iki etajlı mı, kottedж mi, kvartira mı, taştan mı, ağaçtan mı, şunun turunda mı? Elbette yok şulay. Müslüman kişisinin iyi işinden nindi bulurga tiyir. Mine şunday zamanada yaşaybız hazır. Her vakit hazırki zamanının zamanası şunday, maşinanın da, kişinin de, yurtның da, işning de biz tышкы ягына гына игътибар итәбез. Менә китеп барабыз урамнан. О, нинди матур йорт. Нинди матур йорт. Шулай бит. Күрәбез машинаны, о, карале, вот машина бу. Карабыз кешене, о, карале, ничек матур киенгән. Эчтәлеге нәрсәдә? Bir әби күчеп килә яңа районга. Үзе торган җирдән күчеп килә яңа районга. Күчеп килә дә иртә белән торгач тәрәзәгә карый. Намазга торгач карый да, монда мөселманнар тормый ахырсы ди. Аңлыйсызмы? Ут юк тәрәзәләрдә. Тәрәзәләрдә ут юк, иртәнге намазга торучы кеше юк. Демәк, монда мөселманнар юк ахырсы ди. Аңа кирәкми, ул әбине борчымый. Минем квартирам зур, районым яңа, садик монда гына, мәктәп монда гына, пятерочка монда гына, аңа ул кирәкми. Ул әйтә, монда мөселманнар юк ахырсы ди. Менә хәзер без дә, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезгә торырга урын сайлаганда, йорт сайлаганда, без нәрсә карыйбыз? Без шушы әйберләрне карыйбыз. Мәктәп, садик, пятерочка, банк, шулай бит, булар бөтенесе безнең янда булсын. Иртә белән торгач тәрәзәдә утлар янамы, юкмы? Кич белән таравихтан соң кешеләр намаздан кайталармы, юкмы? Иртә белән сәхәргә кеше торамы, юкмы? Ансы безгә инде аның бик үк мөһим түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә мөселман йортының бик мөһим шулай бит эчтәлеге. Аның эчке ягы, эчендә нәрсә эшләнүе, һәм анда ничек итеп кешеләрнең яшәүләре. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Валлаһу җа'ала лакум мин буютикум саканан ва җа'ала лакум мин җулудил ан'ами буютан тастахифунаха яума тагникум ва яума иқаматикум. Аллаһ Тәгалә әйтә: Без сезгә ди, сезнең торган йортларыгыздан торырга урын ясадык ди. Йортларыгыздан сезгә торырга урын ясадык ди. Ягъни адәм баласы тизегән әйбер ичендә тора ала, яши ала. Аллаһ Тәгалә безгә шушы йортларны бирде ди. Һәм, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең хайваннарыгызның тиреләреннән сезгә Аллаһ Тәгалә йортлар бирде ди. Менә бу иң беренче чиратта йортларыбызны безгә бирүчесе Аллаһ Тәгалә икәнен онытмаска кирәк. Бу ни строй түгел, свей түгел, фон түгел, шулай бит. Аллаһ Тәгалә шушы йортларны безгә биргәнен онытмаска кирәк. Йортлар нәрсәдән салына? Җирдән һәм агачтан. Бөтен материал безнең җирдә һәм агачта. Бөтен материал шунда безнең. Кирпич та җирдән, таш та җирдән, цемент та җирдән һәм агач инде шулай бит. Агач шулай ук үсеп утыра. Моны кем бирә безгә? Моны бирә безгә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә. Җирдән дә алып булмаса, агач та үсмәсә нишли кеше? Аллаһ Тәгалә әйтә: хайваннарның тиреләрен бирдем сезгә ди. Ягъни чукчыларны карагыз. Тиреләрдән ясыйлар да шулай бит, шуның ичендә кыш көне торалар. Без кыш көне торыр өчен стенаны ничек утепләйтәбез? Нинди менә бу стеналарның калынлыгы. Безнең җирдә анда 1 метрлы кирпич стена кирәк дип анда әллә нормаларны эзлибез. Алар 5 буланны суялар да тиресеннән үзләренә ис алып куялар. Рәхәтләнеп торалар шунда кыш көне. Буланның менә шуның кадәр генә юка тиресе безне җылыта. Хрущев чокчыларга курткалар кидертеп маташа. Хрущев вакытында чокчыларга курткалар кидертәләр, панельный йортлар салалар, пятиэтажкалар. Чокчылар йортларында торып карыйлар да әзрәк, батареялары калта беткәч, киемнәре салкын булгач, кире үзләренең булан тиресен киеп куялар, булан тиресеннән эшләнгән йортларына күчәләр.
Аллаһы Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә биргән тору урынында Аллаһ Тәгалә безгә биргән кигән киемебезне дә. Менә иң беренче без шуны онытмаска тиешбез. Бирүчесе буларны Аллаһ Тәгалә һәм йорт эчендәге закон да булырга тиеш Аллаһ Тәгаләнеке. Синеке түгел, шулай бит, Аллаһ Тәгаләнеке. Йорт эчендә син ничек яшисең, үзеңне ничек тотасың, менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләдән. Инде иң беренче шарт шулай бит, йорт нинди булырга тиешсең дигән вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мәсәлүл бәйти аллази юзкаруллаһу фиһи вал бәйти аллази ла юзкаруллаһу фиһи мәсәлүл хайй вал мәйит." Аллаһ Тәгалә искә алына торган йорт белән Аллаһ Тәгалә искә алынмый торган йорт ул исән кеше белән үле кеше кебек ди. Аның аермасы ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче йортларыбызның мәгънәсе анда Аллаһ Тәгаләне искә алу. Менә яшерен батырын түгел, күбебезнең иебездә Аллаһ Тәгалә искә алынмый. Күбебезнең. Сер түгел бу, шулай бит. Без мәчеткә киләбез, намаз укыйбыз, китаплар укыйбыз, өйгә кайтабыз, өйдә безнең телевизор, компьютер, шулай бит, намаз укымаучы хатын, намаз укымаучы ир, намаз укымаучы әти-әни, намаз укымаучы балалар. Шулай бит, яшерен батырын түгел. Без шундый вакытта яшибез хәзер. Йортта Аллаһ Тәгалә искә алынмый. Өйдә сөйләшкән сүзләр дә нинди сүзләр? Гадәттә. Вот күрше әйбер алган, вот ремонт ясаган, вот балаларны иртәгә кем алып бара, ашарга нәрсә пешерим. Аллаһ Тәгалә искә алынмый йортта эчендә. Инде телевизор кушылса, бетте. Дөресен әйткәндә, хәзер инде өйдәге хуҗа телевизор, ул бала да түгел, шулай бит. Беркем түгел, ул өйдә хәзер хуҗа телевизор. Телевизор эшләсә, хатынга нәрсә дисең? Чш дисең, шулай бит. Бүлдермә телевизорны дисең син. Хатын да сериал карап утырганда ире нәрсә ди? Хәзер менә монысы гына бетсен ди. Хәзер нишеләр икән ди. Анасын салып бирәм ашарга ди. Кая монда Аллаһ Тәгаләне искә алу, шулай бит. Менә шуңа күрә дә йортта Аллаһ Тәгаләне иң беренче искә алу булырга тиеш ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Искә алынмый торган йорт ди, ул үле йорт. Ул анда мәйетләр яши, ул йортта. Йорт, пожалуйста, сиңа зур йорт, 5 подъезд, бөтенесендә яши мәйетләр. Аллаһ Тәгаләне искә алучылар юк. Аллаһ Тәгаләне искә алмаган кеше ул мәйет. Аллаһ Тәгалә өчен ул мәйет, чөнки ул аннан бернинди файда юк. Ул намаз да укымый, Аллаһ сүзе белән дә яшәми, Аллаһны белми дә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, иң беренче Аллаһ йортында Аллаһ Тәгаләнең исеме әйтелергә тиеш. Ягъни исем әйтелергә Аллаһ дип йөрергә тиеш түгел бөтен кеше, шулай бит. Аллаһ Тәгаләнең кануны белән яшәргә тиеш. Нәрсә булса да Аллаһ Тәгаләнең әмере булырга тиеш йорт эчендә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ичгалу мин салатикум фи буютикум ва ла таттахидуха кубура." Йортларыгызда намаз укыгыз, йортларыгыздан кабер ясамагыз ди. Әлеге дә баягы йортта Аллаһның исеме әйтелмәсә, димәк ул анда яши мәйет. Мәйет кая яши? Мәйет яши кабердә. Всё. Синең торган урының кабер, син үзең анда мәйет. Нинди генә шикарный булса да, шикарный кабер була. Аллаһның исеме әйтелмәсә, намаз укылмаса. Нинди генә ремонтлар ясалса да, димәк, отличный евроремонт ясалган кабер. Әгәр дә анда намаз укылмаса. Әлбәттә, монда сүз бара нәфил намазлары турында. Фарыз намазларын мәчеттә укырга кирәк. Каяту бер кешеләр әйтә, без монда өйдә җәмәгать белән намаз укыйбыз ди. Өйдә алай укылмый намаз. Әгәр яныңда мәчет бар икән, фарыз намаз мәчеттә укыла, өйдә нәфил намазлары укыла. Ягъни, өй эчендә син шулай ук гыйбадат кылырга тиеш ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Өй эчендә син тәһаҗҗүд намазлары укыйсың. Өй эчендә син нәфил намазлары укыйсың, һәм өй эчендә син Коръән укыйсың. Өй эчендә син Аллаһ Тәгаләне зикр аласың. Өй эчендә син гыйлем бирәсең. Балаларыңа гыйлем бирәсең. Хатыныңа гыйлем бирәсең, шулай бит. Качакта хатын иренә гыйлем бирә. 5 минут. Аннан соң ире психлана да чыгып китә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, өй эчендә шулай ук Аллаһ Тәгаләнең рухы белән яшәргә тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән сүзе шул, мәгънәсе шул.
Балалар қаян біле, қаян ирене намаз оқырға? Әтиян иден қара. Иде намаз оқылмаса, алар аны қаян көрсінлер? Көре алмайлар бір қаянда. Балалар бітінісінде Аллар нәрсе эшлесе, шуны эшлер алар. Бітінісінде. Әні сізге мисал деп кетерәсе жоқ, шулай бит. Кішкене балаларыңыз бар сіздің. Хәтта әлі өз балаң түгел, кіші баласы да. Мен ауылға қайтқаш та намаз оқи башласам, әне кәштің қызы келеді, 2-3 яшьлек қыз инде ол. Жанға баса да шул намаз оқи ул да. Илә, бігілә, ауызын сілкітіп тұра. Көре битін ауыз сілкінгенні. Көріп тұра. Менә ул баскен бала шулай бит, шулай ук Аллар нәрсә эшләсә, шуны кабатлый. Әгәр иеңдә намаз укылмаса, сен ничек син аны намаз укытмакчы буласың? Мисал күрсәтмәсәң, үрнәк күрсәтмәсәң син аңа. Әгәр дә балаң жүгереп йөри икән синең өйдә, бер үзе, әтие дә, әнисе дә намазга баса икән, аларга ияреп басмыйча аның чарасы калмый. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, инде өйдә укылган намазның балаларга да бик яхшы үрнәк тәрбия икәнен без күрә алабыз. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ла таҗгалу буютакум мaqabir." Йортларыгыздан кабер ясамагыз. Инна шайтана янфиру минал бейт аллази юqra'u фиһи суратул Бақара. Шайтан Бақара сүрәсе укылган йорттан куркады, ягъни качады. Менә шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, йортларыбызда Коръән укуда булырга тиеш. Коръән уку булырга тиеш, теге кыска сүрәләр генә түгел, шулай бит. Бақара сүрәсе ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Бақара сүрәсе укылган йорттан шайтан китерди. Бик күп, бик еш чакыралар безне йортларга хәзрәтләрне. Асфитит итәргә. Урысча әйтсәгез, шулай әйтәм, асфитит итәргә. Әле шалтыратып әйтәләр, хәзрәт, менә квартира алдык, аракы керткәнче азан әйттереп аласы иде. Алар теге яшермәйләр дә, шулай бит. Аракы керткәнче әле теге никах укыганда да шулай диләр. Хәзрәт менә аракы белән туй үткәргәнче никах укытып аласы иде. Әгәр дә менә кешедән бит гыйлем алырга була, шулай бит. Йортта азан әйтсәң, Коръән укысаң, аннан соң нишләсәң дә була уже. Шулай килеп чыга. Аннан соң арак эчсәң дә ярый икән. Доңгыз ит ашасаң да ярый аннан соң. Любой нәрсә эшләргә ярый. Әле бер көндә бер хатын шалтырада, хәзрәт ди, прибыль чыкты ди кибеттә ди, әзрәк укып алыгыз әле. Килеп ди. Әйтәм, кибетне аракы бармы соң кибеттә ди миндә? Бар ди. Әйтәм, алайса укып булмый, әйтәм. Бесполезно. Укып булмый. Но мин теге нормальный хәзрәт түгел бит инде. Маркетинговый ход юк минем. Барып укып килсәң була инде, шулай бит. Аның какая разница? Акчасы деньги не пахнут бит инде. Шулай бит. Акчасын алдың, прибыль буламы, юкмы, аннан соң калган Аллаһ Тәгалә, пути Господня неисповедимы дисең дә. Шуның белән шул. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, гынах булган урында, булсын ул сәүдә, булсын ул йорт, анда инде син нәрсә генә укысаң да ул аның мәгънәсе юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шуңа күрә йортта яшәгән кеше үзе дөрес итеп яшәргә тиеш ди. Аның йортында намаз укылырга, аның йортында Коръән укылырга, хуҗа тарафыннан укылырга тиеш. Халсы җиңел бит ул, шулай кеше чакырттың, укып алды, китеп барды. Аннан соң ничек эшләсәң дә ярый. Әлбәттә, алай дөрес түгел, шулай. Күпме кешеләр йортларында тавышлар ишетәләр, шайтаннар күрәләр, кайберләре шулай бит. Андыйлар да бар. Әле кеш кына йөргә туры килде яшь гаиләләргә дә, барыргасың әбиләргә дә. Шулай бит. Шайтан күрә без диләр. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, бөтен сәбәп, бөтен хикмәт шунда яшәгән кешеләрнең үзләрендә. Шайтан нәрсә ди ул? Бу ди кабер ди, монда мәйетләр ди, значит монда яшәсәң була ди ул, шайтан әйтә. Шулай бит. Монда да кеше яшәми икән ди. Шуңа күрә килә дә ул анда ияләшә. Менә шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям йортларыбызда тынычлык булсын өчен, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең исеме белән, һәм аның кануннары белән безгә йортларыбызда яшәргә куша. Инде иншаллаһ Тәгалә русүлдә сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Дорогие друзья, у нас приближается Международный женский день, да? Это у нас много вопросов, праздновать, не праздновать, как говорится. Международный женский день, он когда произошел? Когда женщин начали притеснять, они придумали праздник хотя бы один день, чтобы их не притесняли. Так ведь?
В исламе такого притеснения женщинам не было, поэтому в исламе такого праздника нет, такого международного женского дня, так скажем, когда женщина стала свободной, так скажем. Женщина изначально была свободной, Аллаху шукр. Но, к сожалению, нашим женщинам это не объяснить, так ведь? Когда говорим о 23 февраля, мы говорим, да, это праздник хороший, да, потому что мы защитники Отечества, нам надо подарки давать. А когда 8 марта это бидгат, нельзя, харам, да, не праздновать, придумали проститутки этот праздник, да, и так далее. Этот праздник начался действительно с марша с проституток за рубежом. Но тем не менее, дорогие друзья, он уже стал Международным женским днем. Как к этому относиться, дело ваше. Дело ваше. Дело ваше, и все зависит от вашей жены, так скажем. Но тем не менее, роль женщины, иногда говорят в обществе, в семье, в бизнесе там и так далее. Роль женщины, она непереоценима. Но где? Именно в доме. В доме. Все, что делается в доме, это все делается по желанию женщины. Потому что мужчина, он на работу уходит, вечером приходит, он видит только эпизоды в доме. А все, что делается в доме, всем этим управляет жена, женщина. Вот поэтому, дорогие друзья, мы сегодня расскажем, какая обстановка должна быть в доме. А чтобы она была правильной, естественно, нужна правильная жена, мусульманка. Красивая жена, если у тебя будет, какая ситуация у тебя будет в доме? Везде будут журналы, косметика, маникюр, педикюр, фотографии салонов, будут у тебя телефоны всяких там туристических агентств, потому что она любит ездить, отдыхать, видеть мир. А если у тебя будет мусульманка в доме, жена, ну, соответственно, будет лежать Коран, будет намазлах, будет халяль еда и так далее. Вот это, дорогие друзья, очень важный момент для нас, очень важный момент. Чтобы в доме был порядок, естественно, нужны определенные, скажем так, знать этот порядок. И это должна знать женщина. И это, естественно, на мужчину, чтобы это все контролировать. Аллах Субханаху ва Тааля говорит в Коране, бисмиллахи рахмани рахим: «Я айюхаллазина аману, ла тадхулу буютан гайра буютиким, хатта таста'нису ва тусаллиму аля ахлика». Аллах Тааля говорит: не заходите в чужие дома, пока вы не спросите разрешения и не поприветствуете жителей этого дома. «Залика хайру лякум лагаллякум татаккарун». И это будет для вас лучше. Но начнем именно с этого. Когда мы приходим в дом, мы должны, в чужой дом, когда приходим, спрашивать разрешение. Можно ли войти? Я бы даже сказал, дорогие друзья, спрашивать разрешение даже когда входишь в спальню, где, если там жена, постучаться, или же находятся ваши дети. Для чего это надо? Для воспитания. Во-первых, у жены могут быть какие-то определенные свои секреты женские. Чтобы ты не застал ее врасплох, постучался и зашел. У детей это воспитывает чувство индивидуальности. Когда ты постучался и зашел. Одна женщина мне сказала, очень мудрая женщина, она говорит: наш отец, говорит, никогда не заходил за порог женской части дома. В доме раньше была именно половина. Дом делился на половину, даже у татар. Женская половина была, мужская половина была дома. Мужчины, то есть, находились в мужской половине, гости заходили мужчины в мужскую половину, и была женская половина дома. В арабских странах это до сих пор так. В нашей стране сейчас уже все общее стало. Честно говоря, даже гараж стал общий. Там жена цветы, рассаду выращивает. Это священное место для мужчин, а там рассады, да? Но должно быть деление вот такое определенное. И вот, дорогие друзья, когда заходишь в чужой дом, комнату, ты должен постучаться, спросить разрешение и поприветствовать. То есть говорить «Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату». Это очень важно. Если там дома никого не будет, не заходите в дома, пока вам не будет дано разрешение. То есть без разрешения входить в дома
не разрешается. Тоже один брат-мусульманин ко мне подошел и говорит: я, говорит, сижу дома, и ко мне в дверь заходит мужчина. Мой знакомый, говорит. Без стука, без звонка, без разрешения. Что мне с ним сделать? Он говорит: что с ним сделать? Пророк ﷺ в этом случае говорит: даже если вы бросите в него камень и выбьете ему глаз, на вас греха не будет. Пророк ﷺ говорит. Но как так скажешь, да, человеку? Сейчас всех своих гостей перебьем. Что ему сказать? Этот человек не воспитан. Причем не воспитан до аморальности, он не знает элементарных правил. Он встал на намаз, а про элементарные правила не знает, что в чужой дом заходить нельзя без стука, без разрешения. Вот это, дорогие друзья, мы должны уяснить, это приказ Аллаха Субханаху ва Тааля. Если вам скажут: не заходите, уходите, он говорит: послушайтесь и уходите. Это, говорит, лучше для вас, чище для вас. То есть не надо там говорить: да, я зайду там, давайте, что там. Вот у нас есть такое плохая черта, мы стучим и сразу открываем дверь. Зачем ты стучишь тогда? Это вообще бессмысленный уже стал, да? Стучишь и заходишь. Даже порой, когда ты мусульманин, приходишь к кому-то, стучишь и стоишь. Стучишь и стоишь. Там же нет разрешения входить, правильно? Ты же по правилам делаешь. А тут раз психованный человек открывает дверь. Чё ты стучишь, стоишь? Заходи уже, да? Он не знает этих правил. Он не знает, а ты по правилам хочешь. Вот, дорогие друзья, конечно же, нужно учить людей этим правилам, даже своих детей. И дети ваши тоже должны заходить в комнату родителей со стуком. Должны стучать. Не просто врываться, да, а должны постучаться. Это очень важно, дорогие друзья. Вот это условие, когда мы входим в дома чужие, но даже в свои дома, мы сказали, и в свои комнаты. Но что очень важно, дорогие друзья, тоже приветствие. Пророк ﷺ сказал поприветствовать, когда заходишь в дом, даже если в доме никого нет. В свой дом зашел, дом пустой, ты знаешь, там никого нет, все равно скажи «Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату». Для чего это? Ты приветствуешь ангелов в этом доме. Ты даешь знать, что хозяин вернулся домой. Потому что может быть так, дорогие друзья, что дома у тебя находятся некие какие-то существа, вплоть до шайтанов, которые приняли облик какой-то. И ходят они видимые. И ты можешь увидеть. Они могут тебя просто не заметить. Почему мы читаем дуа, когда заходим в туалет, в ванную, в баню, да? Чтобы дать знать, что мы здесь. Что зашел человек, и чтобы они скрылись от глаз. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, запрещал входить в дома, где находится только одна женщина. Пророк, саллаллаху алейхи говорит: «Иякум ваддухулю алян ниса». Я, говорит, запрещаю вам заходить в дома, где только женщина. То есть женщина одна в доме, приходит гость, друг, например, мужа там, знакомый, и говорит: можно я его подожду здесь, дома. Пускать человека такого нельзя, грех. И один из ансаров спросил: а как ты думаешь, говорит, если это будет родственник мужа, например, брат мужа? Это же такой близкий родственник твоего мужа, брат мужа, если придет. А дома только жена брата. Что делать? Пророк сказал: «Аль-хаму мауту». Брат мужа, говорит, это смерть. То есть его тоже нельзя пускать. Но, конечно, это нонсенс в нашей стране, да? Приходит брат мужа домой к брату, а жена его не пускает. Тот сразу идет к брату: у тебя жена дура, разводи ее, я стою на улице, мерзну, она меня не пускает. Нонсенс, конечно, да, если твой брат еще этого не понимает, это еще плохо. Но тем не менее, дорогие друзья, пускать нельзя. Женщины наедине оставаться нельзя. Все беды и грехи начинаются именно с этого. Когда мужчина и женщина остаются наедине. Там уже шайтан плетет козни, и все. И уже доходит до греха. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: «Алейкум биссаляти фи буютикум, фа инна хайра салятил мар'i фи бейтихи илля салят аль-мактуба». Читайте намаз в своих домах, говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям,
Поистине лучший намаз человека – это намаз, прочитанный у него дома, кроме фарз намазов. Кроме фарз намазов. То есть он фарз намазы в мечети прочитал, с суннами вместе они вместе ходят. И нафили, если он хочет читать, он читает дома. То есть туда входят и тахаджуды, и все остальное. Дорогие друзья, это очень важно. Во-первых, ты можешь читать как хочешь. Длинные суры, короткие суры, саджда долгие, да, рукух долгий. Как хочешь ты можешь читать. Потому что в мечети ты все равно привязан к какому-то определенному порядку. В следующий момент ты даешь пример своим детям намазом. Ночью встал и читаешь намаз. Мы даже говорили, что хорошая жена будет своего мужа на утренний намаз или на тахаджуд намаз. А если он не просыпается, то что делает? Брызгает воду на его лицо. Это хорошая жена. Ну, для нас это плохая жена, да? Спать не дает. Я сам знаю. Мы же так говорим. Если начинает будить, я сам знаю. Я сам отвечу. Но, тем не менее, дорогие друзья, значит, намазы дома это очень полезные намазы. Но для женщины самый лучший намаз, даже фарз намаз, это прочитанный дома. То есть женщина, если придет в мечеть на фарз намазы специально, не просто по пути, а специально оденется, тахарат возьмет и скажет, я пойду в мечеть, фарз намаз почитать, то она потеряет 27 савабов. Ей дома читать намаз, как для нас в мечети. Наоборот, то есть получается. Если она придет в мечеть, то для нее это макрух, грех. Для нее, специально, если она придет в мечеть на коллективные намазы, то для нее это грех, макрух. Понимаете, какой? Иногда же женщины настолько там, наши мусульманки не понимают таких вещей, они что говорят? Я иду на намаз там, у нас там встреча с подругами, Коран там и так далее. Но лучшее у нее место это дома. Вот это тоже очень важный момент. Также, дорогие друзья, естественно, любое поклонение дома – это саваб и баракат для дома. Любое поклонение. И дома, они в принципе для этого и нужны, чтобы ты мог служить Аллаху Субханаху ва Тааля. И не беспокоился о погодных условиях, о дожде, о ветре и так далее. Ты пришел в дом и можешь спокойно брать знания. Спокойно можешь намаз читать в доме, и зная, что тебя никто не побеспокоит. Вот это, дорогие друзья, мы должны знать. Очень важно. Потому что иногда просто у нас дома – это, наоборот, место отдыха от намаза. К сожалению, у многих людей. Они приходят из мечети. О, Аллахашка, развалились на диване, да? Никто не кричит, там, одежду никто не смотрит, там, да, твою. Там никто тебя не учит. Можешь фарс прочитать, можешь сунну прочитать, а можешь вообще ничего не читать. Можешь каза делать, можешь не делать каза вообще, да? Альхамдулилля, тут никто тебя не беспокоит. Вот у нас такое ощущение. Потеря контроля, когда мы приходим в дом. И поэтому намазы даже мы читаем чаще всего как? В пижаме. В пижаме читаем. Кто из нас одевает красивую одежду для намаза? Вот когда в мечеть пришли, вот наш товарищ сегодня в пиджаке пришел, говорит, вот все время ходил в футболке, сейчас в пиджаке пришел, джамга, праздник, да? А дома кто пиджак одевает? Ну, допустим, да, или специальную рубашку, чтобы намаз почитать, отдельную рубашку для намаза. В чем ходим, то мы прочитали. Алхамдулилля. Пускай спасибо скажут за это. Вот поэтому, дорогие друзья, дом – это как раз место для поклонений. И что очень важно, если ты хочешь узнать, насколько человек набожный, надо прийти к нему в гости. Надо прийти к нему в гости. В дом будет все понятно. Смотришь на его полки, какие книги там стоят. Смотришь на его видеотеку, какие диски у него там, да, лежат. От жены спрятанные. Приходишь, смотришь, есть ли у него дома намазлык. Смотришь, халяль ли его еда. Жена одевается ли. Платок одевает, когда приходит посторонний. И все уже понятно. Что это за человек. Иногда человек сидит в мечети, ты думаешь, что это аулия почти. Чуть ли не уже крылья у него не растут. Домой приходишь, гопник какой-то, да? Мат на мате у него дома там. Беспредел. А в мечеть пришел с книгой. Альхамдулилляхи раббил алямин. Ассаляму алейкум, братья. Да? А в мечети такой.
Вот поэтому дом это как раз и показывает, какими мы на самом деле являемся. Также, дорогие друзья, пророк Мухаммад ﷺ говорил: «Атани Джибриль алейхиссалям». Ко мне пришел Джибриль алейхиссалям. Я уж не буду тогда арабский читать сразу. И сказал мне: «Я приходил к тебе вчера». Джибрил алейхиссалям, ангел Джабраил, говорит пророку ﷺ: «Я приходил к тебе вчера», говорит. «Но я, говорит, не смог к тебе войти, потому что у тебя была занавеска, где были нарисованы живые существа». То есть животные там были, занавески. Также у тебя дома была собака. И также на твоей двери был рисунок мужчин. То есть там люди были изображены на двери дома. Дверь деревянная, а там на двери вырезанный, получается, рисунок людей, мужчин. И говорит пророку ﷺ: «Я, говорит, из-за этого не мог войти. И скажи, чтобы у двери отрезали голову этих мужчин, чтобы не было видно, что это какие-то там, да, существа живые, чтобы они приняли, говорит, вид дерева, чтобы дверь была деревянной, без каких-либо живых существ. Скажи, чтобы твои занавески разрезали и сделали из них 2 подушки, на которые ты будешь опираться или сидеть, и выгони собаку из дома». Вот, дорогие друзья, это Джабраил алейхиссалям дает рекомендации по евроремонту, по выбору обоев, по выбору занавесок и по выбору, кого дома можно держать, каких животных можно держать. Пожалуйста. Вот все рекомендации сюда вошли. Ты должен уже исходить из этого. Иногда, например, приходишь, обои, какие-то там, не знаю, там люди там живые, какие-то существа там какие-то, да? Мы должны понимать, что ангелы в такой дом не ходят. Иногда бывают двери тоже какие-то, да, разрисованные там. Значит, все, дверь у нас такая минимализм, абстракция, да, все. Или пейзаж хотя бы. Или хотя бы пейзаж, чтобы никаких живых существ. Ну и кого можно дома держать? Можно держать все. Даже корову можно держать, да, при желании. Раньше держали корову у нас в деревнях. Кто вот взрослые знают эти времена. Зимой корову домой заносили. Потому что холодно, надо было держать. Вот. Но собаку дома держать нельзя. Вот это самое главное. И это сейчас, дорогие друзья, проблема. Проблема. В чем проблема? Почему? Потому что иногда даже на маджлис приходишь, а дома собака. Ты должен там азан сказать, там опять осветить этот дом, да? Чтобы там было все хорошо, все красиво, чтобы все жили хорошо, все красиво жили, а ты даже не можешь ступить на пол. Потому что там слюна собаки, моча собаки, потому что шерсть собаки тоже наджис, так как она себя облизывает постоянно. Не только шерсть, да? И поэтому, дорогие друзья, здесь тоже уже бесполезно что-либо читать в таких домах. Ну, что сказал Джабраил алейхиссалям? Что с этой собакой сделать? Он сказал: выгнать. Выгнать ее, не убить. Потому что иногда же спрашивают, а что делать с собакой? Один бабай пришел из мечети как-то, зашел, а там собака. Он говорит: знаете, говорит, собаку, говорит, дома держать нельзя. А что, говорит, с ней делать? Ну, ее, говорит, можно удавить дверью, говорит. Можно, говорит, в ванной утопить. Ну, варианты, говорит, разные. Все стоят. Первый раз бабая пригласили, да, он им рекомендации дает. Ну и, конечно, выгнали бабая. Он не успел даже... Он даже не успел осветить этот дом. Его выгнали. Но тем не менее, дорогие друзья, бывает и такое. Бывают маленькие собаки, да, дома ходят тоже. Сейчас женщины же любят маленьких собачек. Да, карликовые собаки маленькие, еще дорого стоят. Но какают так же. Все равно наджис. Все равно наджис. Что бы они ни делали, все равно наджис. Их слюна тоже наджис. Поэтому мы должны вот эти, дорогие друзья, знать, и у мусульманина таких вещей уже дома не бывает. В доме таком бараката не будет. Не будет. Ну, конечно, мужчины, тоже у них свои страсти, да. Сейчас они покупают каких-то там другие собак, там, хаски, бойцовских там и так далее. Тоже держат их в квартирах. Но это, дорогие друзья, запрещено по исламу. Их брать нельзя. Вот поэтому это рекомендации ангела
Джабраил алейхиссалям, какое должно быть убранство дома. Мы сказали, вкратце, да, как входить в дом, как вести себя в доме, какие поклонения дома нужно делать и какой ремонт должен быть дома. Вот это, дорогие друзья, рекомендации религиозные. Кто хочет исполняет, кто хочет не исполняет, грех на нем. Но тем не менее должны мы понимать, что дом, дорогие друзья, он все равно должен строиться ради Аллаха, ты должен ориентироваться на религию, опять-таки, не просто на какие-то материальные блага, на богатых соседей. Ты должен ориентироваться именно на религиозность соседей, местности и так далее. И также нельзя забывать, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, если человек строит дом больше надобности, то есть у него строится дом. Но в доме, например, мало людей, и он строит слишком его большим, без надобности, то пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, все, что потрачено на этот дом, саваба ему не принесет. То есть ты зарабатываешь халяль деньги, а это халяль деньги. Ты вкладываешь их в дом, не в казино. Но если этот дом слишком большой, ты вкладываешь их впустую. Это все равно, что, говорит, выбрасывать деньги. Вот это тоже должны, дорогие друзья, мы не забывать. Потому что в этом тоже нужна умеренность. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.